заманда безнең бабаларыбыз җирде булсын дип, әле ул вакытта аларга әйткәннәр иде: "Эй сез, картлар, сез үлсәгез, кем бу мәчеткә йөриячәк? Карагыз. Карагыз. Әле бу кешеләр безнең белән монда хәзер утыра. Аурамда күпме җыелды, әлхәмдүлилләh. Әле безнең яңа мәчет, Нур мәчете бар. Анда да тулган. Красникличтә анда да тулган җәмәгать. Аллаһның рәхмәте белән без күбәябез. Әмма ләкин сыйфатларыбыз да яхшы булсын. Күбәябез һәм үзгәрәбез. Үзгәрергә Аллаһ Тәгалә, яхшы якка үзгәрергә Аллаһ Тәгалә насип итсен. Һәм бу фурсат белән кулланып сезгә әйтергә тиешбез, иншалла безнең тагын бер мәчет булачак. Бөтен мусламаннар исеменнән инде без шәһәр җитәкчеләренә без рәхмәт әйтәбез. Алар өчен дуа кылабыз. Бүген көнне безнең яңа җир бар. 35-нче микрорайонда яңа җир бар. Хәзер җәмәгать без һәрберебез шунда катнаша башлыйбыз иншалла. Һәм ул Аллаһ йортын төзи башлыйбыз. Шуңа күрә җәмәгать катнашык мәчет төзелешендә. Үз өлешләребезне кертик, динебез өчен, милләтебез өчен файдалы бул. Гаит намазы икәнлегенә кертик җәмәгать. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Hürmetli şəhərdaşlar, çin күлдән сезне ушбу улуг бәйрәм белән, ураза гаит белән котларга рөхсәт итегез. Аллаһ Тәгалә безнең кылган изге гамәлләрне, тоткан уразаларыбызны, торгызган намазларыбызны кабуллардан кылсын. Һәм безгә һәрберебезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек бирсен, иман, һидаят бирсен. Бер-беребезгә ярдәм итеп, булышып, матур, зур гаилә булып яшәргә безгә насип итсен. Elhamdülillahi Rabbil Alamin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillah bir ay uraza tutup bayram gününe eriştik. Bugün süyünüşlü günümüz. Kıyaş da çıkıp tura. Bizden indi bugün bayram programısı köpten tüzülgen. Tüp sahnede bizden balalar çıkışı bara. Alar İhlas Üzəginin balaları. Hazır sizin ihtibarınızga İhlas Üzəgine yürüyüşe balalarının çıkışını qarayıq. Rəhmətiniz. Uraza temen bugün Allah sözün tınlarında ko'ngilda bayram bugün. Eti eni abi babay roza tutubada Allah'ni tınlab şulay o'zini oldu fayda. Eti bilan birlashib urazaga da kirdim. İftar varda da boshdan tarvihga da yurdim. Nashi yana gulab tura kuni tuni bu oyda musulmonlar birga bo'ldi iftorda ihlohda. Bizga da ko'ngilli bo'ldi ilkanlarga bo'lishdik savob olib qoldik deb birgalashib tirishdik. Праздник славный, чистый и светлый, поздравляю от души. В ураза байрам пусть мысли будут ясны и чисты. В доме вашем будет мирно, в счастье близкие живут. Веря сильно и глубокое вдохновение найдут. Biz tutgan urazalарны qabul etsin Rabbimiz. Abi babay tutgan dinni yo'qotmaycha saqlaymiz. Ramazan, Biz bu bayramga bir qata әзерләндек. Bunda bütün balalarga bütün күлмәкләр килешә, bütün өсөн карадылар. Бик каты сценарийni ятладык. Bütünüsü de yaxşı гына сөйләп чыктылар. Безнең Аллага шөкер bütün нәрсә дә килеп чыкты. Elhamdülillah. Şəhərdaşlarыбызга, әле яулыкларын бәйләргә өлгермәгәннәргә biz инде кызларыбыз яулык бәйләргә өйрәтәләр һәм шушы яулыкларны, матур шарфларны biz аларга бүләк итәбез. Аннан соң безнең шундый мастер-класслар бар.
бәйрәм тәбрикнамәсе открыткасы ясыйлар балалар һәм тәлинкәгә матур итеп бизәкләр төшерү. Аннан соң серле сумкамы, серле сандыкмы дигән кагаздан шулай кичкенә генә сандыклар ясау булачак. Аның ичендә серле әйберләр булачак. Молодец. Ага. Чини. Все. Вот твоя сабля. Һәм инде хәрәкәтле уеннар бара безнең балалар өчен. Elhamdülillah көткән бәйрәмебез Уразага итидә килеп җитте. Мөхтәрәм җәмәгать, бу бәйрәм безнең өчен улуг бер куаныч, улуг бер шатлык. Рамазан уразаларын elhamdülillah җиңеллек белән башкарып чыктык. Аллаһ Тәала матур көннәрен бирде. Күңелләребезгә иман нурын салып, куаныч шатлыклар белән шушы Рамазан уразан башкарып чыгарга көч бирде, куәт бирде, хәерле ярдәмнәрен насип итте. Һәр барчаларыбыз Аллаһ Субхана ва Тәала рәхмәтендә булып, кушканнарны үтәп, тыйганнарны тыелып яшәргә Аллаһ Тәала алдагы көннәребездә насип итсен. Киләсе Рамазан көннәрендә куаныч шатлыклар белән каршы алып, бергә Рамазан уразаларын тотып, İslam dinində bulub Allahın rəhmətinə erişib yaşamaq üçün verilən mümkünçiliklərdən hər birimiz də faydalanırğa tiyişlimiz.